Ул үзенең иң матур шагын, иң матур эшләрен Академия театрында калдырды. Тамашачы аны зурлап һәр вакыт кул чабып каршылай иде, кул чабып узата иде. Ул һәр вакыт үзенчә рольләрен эшләде, үзенчә гинә иде, чөнки табигаты буенча художник иде. Ул художникта булып эшләде. Ул үзенең рольләренә рәсемне ясап, шул кыяфәткә китерә торган кеше. Инде гастрольләргә чыккач, әлбәттә, тукмаш баса. Тукмаш басып кисеп, аш пешерә, аннан соң пилмән ясый. Менә кулда шул хәт оста, нәрсә телик шуны ишетгән кеше. Менә шаккаткыч без аңа аптырыйдык. Кай вакытта безне чакырып, шулай нитә. Әйдәгез, кирегез әле, менә шулай була ул аш дип ашата торган иде. Biz Рәшиттән укыган вакытта көлә идек. Рәшит бигрәк кашларын калын. Мин аңа тимим, ул кашның аерым үзенә бер расчёскам бар минем дип әйтә иде безгә. Гаҗәп, без шаккатып тора идек. Менә шундый кызыклы кеше иде ул. Менә әллә нинди. Аның эче тулы шундый юмор, сатира. Аннан соң эстрадада эшләде ул. Эстрадада ул инде сөйләмәгән хәлләрне, сөйләмәгән хикәяләр калмагандыр. Чөнки чынлап та ул бик талантлы артист иде. Менә Шамхайны югалтты. Бу әле безнең халкыбызны югалту дигән сүз түгел. Алар яшьләр өчен һәм халкыбыз өчен зур эш калдырдылар. Зур мирас калдырдылар үзләренең булулары белән, үзләренең гамәлләре белән. Cemaat tanışandık. Bir de kadar kılabız. Allahümme enzilna minzelen mübareke ve ente hayrul minzilin bir rahmetike ya. Erhamer rahimin Allahu Ekber. Jide bulunma kadar ümmet ve tuçar bakanın farsat kısan idi. Bizlerden razı, behir olup tanışatıların nasip etsen idi. Şaralarını kızgana başladı değil mi? Şundan sonra brem yirik keser zivara başladı.